Менә шулай матур теләкләрен тели-тели хуҗалыкта яңа борынлаган каз бәбкәләрен барлыйлар. Бу вакытта оешмадагы барлык хезмәткәрләр кышлар белән мәшгуль. Рамилә Шәрәпова монда чисталык өчен җаваплы. Бәбкәләргә дә вакыт таба. Менә бибияларга булышам, анары бибиялгасын шушы латыкларны җуам. Вывод куйгашын тимер латыкларны җуам. Менә идәннәрне җуам, чисталыкны соблюдать итәм инде мин монда. Тишелеп чыгып кипкән каз бәбкәләре аерым җыела, әле үсеп өлгермәгәннәре кабат инкубаторга озатыла. Йомырка складыннан алабыз йомырка инде без. Һәрбер закладкага 5000-6000 йомырка. Һәрбер шкафка. Бибиялабыз инде 4000 ярым. 3900 да чыга инде төрлечә. Инкубаторда 22 шкаф бар. Февраль ахырында һәрберсенә көн аралаш 5000-нән артык йомырка салалар. Алар монда 37,8 градус җылыда 27 көн тора. 28нче көнгә башка шкафларга күчерәләр. Хәзерге вакытта менә бу инкубатор шкафларында 100 меңгә якын каз йомыркасы бар. Ә менә булары тагын 5500 шкафка урнаштырылыр өчен үз вакытын көтә. Нәтиҗәдә һәр 2 көн сайын дөньяга менә шушындый кечкенә каз бәбкәләре туа. Бүген илдәге икътисади вәзгыять оешмага зур йогынты ясамый. Казларны ашату өчен азык та, йомыркалар да үзләренеке. Селекция өчен йомыркаларның бер өлешен күрше төбәкләрдән алгалыйлар. Хәзер хуҗалыктагы ана казларның һәрберсе 50гә кадәр йомырка сала ала. На сей день наше предприятие имеет поголовье. Предприятиедә бүген 10 мең баш ана каз көтүе бар. Алар әле яшь чыкканнарына 2 генә ел барса да сәламәт. Быел 250 мең каз бәбкәсе чыгарырга дип планлаштырабыз. Атабай хуҗалыгы Совет чорында ук барлыкка килгән. Җиһазлары да шул вакыттан калган. Димәк, алар чит ил детальләренә бәйле түгел. Абсолютно все это, как вы видите, падает в СССР. Безнең бөтен инкубаторлар үзегез күрәсездер, СССР заманыннан ук калган. Менә бу шкаф 1973 елга. Барлык детальләре, запас частьләре Россиянеке. Шуңа теләсә кайсы вакытта алыштырып куеп була. Әлегә хуҗалыкта эш нәтиҗәлелеге 70%-тан артык. Киләчәктә 85% йомыркадан каз бәбкәсе чыгарырга ниятлиләр. Гомумән предприятие иң күбе 300 мең баш бәбкә үстерә ала. Аларны Татарстанда гына түгел, күрше төбәкләргә дә саталар. Лаеш районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.